Әсәнмісіз ТМТV каналын қараушы достарым. Мен Диля Сәбитова сізні ешілік тауышы деп ісімленген хит-парадта сәлемлерге шотмын. Матур клиплар қарап, шәп жырлар тыңлайсыңыз келсе, менің білән рәхим етіңіз, біз башлайбыз. Клиплар марафонын башлап жибәрер вакыт килеп җитте. Бу атнада 11-нче баскычта хит-парадка күптән түгел килеп кергән клип игътибар белән карыйк. Сезнең алдыгызда Радик Галиев. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Яшигелли дөньяларның кадер-кәйләрен белеп, дөнья ямын күреп яшик, бергә елмаеп көлеп. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Сіз булмык һәм сезләргә сәлам бирик дусларга. Хәерле юл теләп калыйк күзен киткән кошларга. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Яшигелли дөнья матур, дуслык кадерен белеп, дус туганга саулык теләп, бергә елмаеп көлеп. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, душманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Душманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Җәй айларына күп калмый, бик тиздән балалар каникулга чыгып, авылларга, төрле лагерьләргә ялга китә. Ә без улыларга каникул юк. Шуңа да карамастан әлеге җәйдә күңелле яллар теләп калам сезгә. Ә 10-нчы баскычта Илнур Юламанов. Яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине бирешер дип уйладылар, ятлар керде безнең арага. Кыслалардан кайда кышлаганның, күрсәттем мин хәзер алырга.
Онытмада, сылытмада ике йөрәк арасын. Җаннардағы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң теләмәсәң дә мине оныталмасын. Яланмыйм да ачу йөрүтмим, көчле булып калдым хәзер мин. Җырым белән кайнар хисем, таулар җимерергә әзер мин. Онытмада, сылытмада ике йөрәк арасын. Җаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң теләмәсәң дә мине оныталмасын. Теләсәң теләмәсәң дә мине оныталмасын. Мине оныталмасын. Җәй дигән теманы дәвам итеп, хәтерлисез микән дуслар, балачакта көне буе урамда йөрүләрне, көненә 4-5 тапкыр су кыйнуларны, көне буе дуслар белән урамда уйнап йөрүләрне. Эх, сагындыра шул мизгелләр. Яра, моңсуланып тормыйбыз. Эльвир Габдуллинның матур клибын карыйбыз. Ошып, бәтара бер көз җитте бит, әллә ялтып кайтабыз эш беткәчтән булды. Нинди юл йорты инде ул? Ул да эш биткәнмени? Яра, аларса балыкка киттем. Чакларда онытабыз хисләрне. Икебез ике почмакта уздырабыз кичләрне. Шундый матур айлы кичләр, бергә йолдыз санарлык, юкка узмасын гомерләр. Сөюләрдә içəbiz arada uyutuman, tatlı balda başı kibik kaynar şey salkın sıman. Şunday matur aylı kişler, birgə yıldız sanarlıq, yokta uzmasın ömürlər. Сөюләрдә
яшик узмасын ялгыз кишилер булсын бары араларда сөюле ойнар тиселер шундый матур айлы кишлер бергә йолдыз санарлык юкка узмасын гомерләр сөюләрдә янарлык шундый матур айлы кишлер бергә йолдыз санарлык юкка узмасын гомерләр сөюләрдә янарлык юкка узмасын гомерләр сөюләрдә янарлык. Жай көне булган пешен исте турында әйтеп тә торасы юк инде. Андагы тирләп пешүләр, шит илдә дә ала алмаган шәп авылский загар, ул вакытларда авыр булса, хәзер сагынып сөйлисе генә килеп тора. Пешен инде ул. Сүзне алга таба Илшат Хамадиевка тапшырам. Зульфия, Алмаз. Uzun sözün kıskası. Mine. Zülfiye нәрсе ол? Қоя. Марсель, айда хәл итәбез моны. Марсель, минем танышларым бар, айда хәл Юк, итәбез. барып кайтам. Өпкәләтү җиңел, кичерүе авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Айрылулар җиңел, кавышулар авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда айрылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Хыянат ул җиңел, тугрылык авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Алдаулары җиңел, ышандыру авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда айрылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Аралар üzülгән, өметләр киселгән, яшьләрең түгелгән, хисләрең изелгән. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа
bir kim түгел. Yollarda ayrılgaç, anatlar kayrılgaç, sen mиңа, мен сиңа bir kim түгел. Yollarda ayrılgaç, anatlar kayrılgaç, sen миңа, мен сиңа bir kim түгел. Концертларга йөргән вакытта җырчыларны бүтән җирдә елмаеп каршы алалар, кул чабып озаталар. Шуңа күрә ТМТV каналын караучы милләттәшләребезгә зур ялкынлы кайнар сәлам җибәрәм. Без булдырабыз. Ух, бераз хисләнеп киттем әле мин. Сүзне Эдуарда Магдеевага тапшырам. Яз булып эреттең, син мине наз тула, сулышта тереттең. Жылы сусаган, йөрәгем тилерде, нишләттең икән син, йоклаган күңелне. Наз тула сулышың, наз тула тыныңда, наз тула
сезнең белән хисләнә 6нчы баскычка да менеп җиткәнбез икән бит. Анда безне бүген Хайретдиновлар гаиләсе көтеп тора. Урамда яшел ширәм булса да, алар белән бергә кыш айларына кайтып килик әле. Каршы алыгыз, Рамил һәм Рамилә Хайретдиновлар. Бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән телмәсен. Син минем бәхетем син, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Дусларым, интернетта отырган вакытта ТМТV каналының социаль челтәрләренә дә язылырга онытмагыз. Безнең ВКонтакте һәм Telegram төркемнәре сезнең өчен эшләп килә. Язылыгыз. Һәм барлык яңалыкларны иң беренчеләрдән булып белегез. Ә сүзне алга таба Лилия Мазитовага тапшырам. Соңгы вакытларда минем тормышымда ни генә эшләсәм дә каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк.
Клиплар караган вакытта үземнең дә җырчы буласым килә башлый. Ләкин аның артында күпме көч торганын искә төшергәч, әлеге теләк шундук юкка чыга. Гомумән, һәрбер өлкәдә үзенең рәхәт һәм авыр яклары бар. Шуңа күрә кайда гына эшләсәгез дә, үзегезнең эшегезне яратып башкарырга тырышыгыз. 4нче баскычта бу атнада Римма Сафиуллина. Çıktın yollarıma, tatlı uylar bulup uraldan, bәхет тауларына алып менгәч, бураннарга кереп югалдың. Сине көтеп чыгам озын юлга, бураннар гына кире бара.
Икенче өчлükкә дә килеп җиттек. Хит-парад нәкъ безнең яшьлек сыман. Бик тиз бара, йөгерә, чаба дисәм дә ялгыш булмас. Каршы алыйк, 3нче баскычта Валерий Назаров. Телефонда синең җитди тавыш, эш бетми күрешүләр сирәк. Эшләремне ташладым да очтым, яннарыңа мине көткән йөрәк. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Байлык бер көн аңа алданма, авырлыкта ир бул зарланма. Әйткәннәрең үрнәк сынауларда, киңәшләрең җавап сорауларда. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Яхшы кеше булсын иде дие, тәрбияләп үстергән улын. Омтыламын, тырышамын әти, булыр өчен синең горурлыгың. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Беренче баскычка да күп калмый, ләкин аңа кадәр 2нче позицияны игълан итәргә кирәк. Анда безне бүген Элина исемле кыз көтеп тора. Узак сөйләп тормыйм, сүзне үзенә тапшырам. Каршы алыгыз, Элина Нишева. Йолдызлар сон исем килә синең белән.
Бу атнаның җиңүчесен әйтер алдыннан барлык караган клипларны тагын бер кат искә төшереп алыйк әле. Düşürmekçi күңелләрне яшигел алыга карап дошманга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Anlatmada, sıvıtmada iki yürek arasın Canlardağı sağışlarını bәхет nurlu kaplasın Шундый матур, айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкка узмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аyrılгач, анатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Şükürler oylı tümde Min yaradan sine bilmesin Min bəxtli eytirlərə qurqan Bəxtimə üzlər deməsin Хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты, хыял минем йөрәгемне хисләрем тулып акты. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге бик көткән менә өчен тормыш баскычлары барган саен кирәк икән яшәүләргә терәк икән әти йөрәгенең акыл ачышлары Күпме еллар үткәндә яшәрмә хисләрем Сүзсез мине аңласын синең саф йөрәгең Ә хәзер игътибар белән тыңлагыз. Яшьлек тавышы тапшыруының бу атна җиңүчесе Илдар Идиятуллин. Илдарны чын күңелдән котлыйбыз һәм сезне аңа тапшырабыз. Ике йөрәк бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береңнән айырылу күңелләрне ут итә.
Хәзер инде саубуллашыр мизгелләр дә килеп җитте. Бу атнага шуның белән шул мин Зилә Сабитова сезнең белән әлегә саубуллашып торам. Киләсе атнада да күрешербез. Бездән аерылмагыз. Пока-пока.